Devam итәбез. Алдагы кытлау хатыбыз шулай ук Сызрань шәһәренә аша. Бүген бер гаиләдә, Шарафутдиновлар гаиләсендә бердән 2 бәйрәм. Альфинур Абдракип кызы Шарафутдинова һәм аның сөекле оныгы Айсылу Наил кызы Шарафутдинова да икесе бер көндә туып, уртак бәйрәм каршылыйлар. Шуңа теләкләр дә аларга бүген уртак булыр. Наил һәм Гүзәл яраткан әниләрен һәм газиз балаларын бик нык кадерләп сөябез диләр. Шуңа махсус сезнең өчен иң җылы теләкләрдә эзләгәннәр. Мин аны чәчми-түкми җиткереп китәм. Хөрмәт итәр өчен әниләрне 2 гомер җитмәс иде ул. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бүген әйтер сүзебез бары шул. Яраткан әниебез, сөекле әбекәем. Бу дөньяга мине тудырып, мине яратып назлап үстердең. Хәзер инде мин үзем дә әти булдым. Синең исә сөекле оныгың бар. Бу әкренләп гомер узып бара дигәнне үз чиратында аңлата. Якыныбыз безнең. Рөхсәт ит сине чын күңелдән кытлап, башлап, озын саулыклы гомер теләргә. Бала оныкларыңның рәхмәтен, игелекләрен сизеп, алда да матур гомер ит. Киләчәгең үткәнеңнән матуррак булсын. Күпне күргән булсаң да, син сынмыша, сыгылмыша яшисең. Әлеге көчле рухыңны алда да югалтма. Бәхетле бул якыныбыз. Бары галәм чәчкә атканда, тугансың син дөньяга. Нинди теләкләр эзлиек иң хөрмәтле анага. Сандугачлар кунып сайрый алмагач иртәдән. Бүген безнең күңел таша, бигрәк матур хисләрдән. Бер уйласаң, шатлыклы да, моңсу да әни бу көн. Өстәдә гомер юлыңа тагын бер елым бу көн. Картаям дип уйлый күрмә, бар кем өчен яшисе, бар бит әле кемнәр өчен изге эшләр эшлисе. Бәхетле бул, саулыклы бул, бәйрәмең котлы булсын. Табының артына якыннар, ни бар туганнар тулсын. Яраткан кызыбыз, сөекле оныгым. Менә синең 8нче туган көнең. Вакыт узды бик аз шикелле. Тик син буй кыз булып җитештең. Гүзәл балачагың бетмәс әкияттәй озын булыр әле балабыз. Тик барыбер алда инде сине мавыктыргыч мәктәп еллары дәшә. Син туганны без барыбыз да сагынып көтеп алдык. Кулыбызга алгач, бәхетебезнең нинди олы булуын белсә идең балакаебыз. Шул көннән алып, бүгенге көнгә кадәр Алладан сиңа саулык сорыйбыз. Гомерләрең балакаебыз озын булсын. Янәшәңдә гел фәрештәләр саклап йөртсен. Әти-әниеңнең безнең яратуыбызны сизеп, мәңге яшә. Айсылуга 8 тулды. Ул курчактай бик матур. Үз яшенә караганда бик акыллы, бик батыр. Сүз артыннан кесәсенә ул керергә ашыкмый. Бер кайчанда, 1 минутка әбисе барын онытмый. Син әле бик кичкенә дә, зур да түгел кызыбыз. Ни теләргә туган көндә диеп менә уйлыйбыз. Сине алда бәхет көтсен, уңышлар юлдаш булсын. Бүгенге матур бәйрәмең бары шатлыкка тулсын. Хөрмәтле хатын-кызлар, матур туган көннәрегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlə dirəsin Siyən yarın balaların Kirek sina dostlar tuğanların Her vakitte
Yakınlarının şat yüzlerin Gile gül kuresi durmuşlarının Ayaz kuge Bekitlerge Gilenle diresin Birge günler yemeli Bir tabını da aşılar bigrek temeli Her vakitte yakınlarının şat yüzlerin Gile gül kuresi durmuşlarının Ayaz bugün Bekitlerge Gilenle diresin Durmuşlarının Ayaz bugün Bekitlerge Gilenle diresin Bekitlerge Gilenle diresin